Бер кыз тукмалар һәм киемнәр сата торган кибет тоткан бай купецка кияүгә чыга. Әмма бай бик саран икән. Бер көнне ул күршедәге кибеттән тавык түшкәсе сатып ала һәм хатынына кичке аш әзерләргә куша. Кичке ашны ашап утырганда ишек шакыган тавыш ишетәләр. Ир ишекне ачса, анда тиленче басып тора. Берничә көн инде бер тагам ризык күргәнем юк. Бик ашыйсым килә. Берәр сынык ипи бирмәссеңме? Дип сорый. Соран байның ачуы чыга. Ул котырынып, берни бермичә тиленчене куып чыгара. Тиленче киткәндә соран кешегә: "Сине Аллаһ кичерсен, әфәнде. Әгәр бик каты ашыйсым, эчәсем килмәсә, мин синең ишегеңне какмаган булыр идем", ди. Тиленченең сүз беткәнендә көтми, соран бай ишекне шартлатып ябып куя. Кабат өстәл янына килеп утыргач, хатыны аңа: "Нигә алай ямсыз кыландың?" дип әйтә. "Нәрсә эшләргә кушар идең тагын?" ди ачулы бай. "Кечкенә генә булса да бер кисәк тавык ите бирсәң була иде. Һич югы бер канатын бирергә иде. Шуны ялап булса да ачлыгын тыеп торыр иде." "Тиленчегә бер канат бирергә? Син акылдан яздың мәллә?" Ул чагында бер җылы сүз булса да әйтергә иде. Ачулы бай дәшми. Вакытлар уза. Бер көнне кибетен ачарга килгән бай коточкыч күренешкә тап була. Кибет янган, тукымалар, киемнәрдән көл генә калган. Бай өенә кайтканда хатынына: "Ут минем кибетне көлгә калдырган. Минем бар малым юкка чыккан. Шушы көннән мин хәерчегә әйләндем", дигән. "Борчылма, Аллаһның ярдәменә ышан, ул сине ташламас, малыңны кире кайтарыр", дип юаткан хатыны. Әмма бай тыңлап тормаган. "Беләсеңме нәрсә? Шул малымны кире кайтарганчы атаң йортына кайтып китәле син. Сине ашатырлык хәлдә түгел мин хәзер", дигән хатынын айырган, куып чыгарган. Хатын әтисе йортына кайтып яши башлаган. Күптә узмаган хатынны бер егеткә димләгәннәр. Аллаһның рәхмәте, егет юмарт, көчсезләрне яклаучы, ачларны ашатучы, мохтаҗларга ярдәм итүче кеше була. Көннәрдән бер көнне бу гаилә кичке ашны ашап утырганда ишек шакыйлар. Хатын ишекне ачып карый да, ире янына килеп: "Анда бер тиленче ашарга, эчәргә сорый", дип әйтә. Ире: "Син 2 тавык пешергәнсең бугай. Бир берсен тиленчегә. Безгә бер тавык та җитә. Аллаһ безгә муллык биргән. Кул сызып сораган кешенең кулын буш калдырмыйк", ди. "Синнән дә юмарт, шәфкатьле кеше булмас", дип әйтә дә хатын бер тавыкны тиленчегә биреп чыгара. Кичке ашны дәвам иткәндә ир хатынының күзләре яшь белән тулуын күрә. "Минем ягымлы хатыныма ни булган? Әйт, сине нәрсә кайгыга салды?" дип сорый ир. "Әле генә безнең ишекне каккан тиленче минем беренче ирем иде", ди хатын. Һәм элекке иренең соранлыгы, бер вакыт ашарга сорап ишек каккан тиленчене берни бирмичә котырып куып чыгаруы, үзен айырып җибәрүе хакында сөйли. Ир тыңлап тора да бик дулкынланып әйтә: "Минем ягымлы хатыным, Аллаһның бөеклеге бит бу. Ул тиленче синең беренче ирең булса, мин кайчандыр ул куып җибәргән тиленче бит." Аллаһның бөеклегенә дәлилләр элек тә күп булган. Хәзер дә күп, без күрмибез генә. Чит илдә яшәүче татарлар тәрҗемәче эзләгән вакытта мине генә түгел, тагын берничә кешене чакырган булганнар. Өчебез риза булдык. Бүген дә тыныч кына эшлибез, әлхәмдүлиллаһ. Бер ханым курыккан, ризалашмаган. Мин аның белән таныш түгел идем, әмма әйтүләре буенча бик чибәр, тәрҗемә эшенең остасы булган ул. Әгәр дә шул вакытта язмыш тарафыннан бирелгән бүлектән баш тартмаса, фаҗигагә тап булмас,
Әдәм актыгы аның гомерен үзмәс, бүген дә исән булыр иде, бәлки. Аллаһы Тәгалә һәр кешегә 7нче хисне бирә икән. Шул хис аша кешеләргә изге төшләр күрсәтә, ниндидер вакыйгалар эчендә калдыра. Тик турганда эчке хәүфне уята, дулкынландыра, сәбәпсез борчылдыра. Кайбер кеше моны аңламый, яки ялгыш аңлый. Ә Аллаһы Тәгалә бу вакытта безнең эчке дөньябызны сафландырырга, яхшыртырга, безне үстерергә тели. Тормышыгызны үзгәртегез, тирә-ягыгызга карагыз да гыйбрәт алыгыз, өйрәнегез, яхшысын файдаланыгыз димәкче була. Аллаһ, Раббыбыз бар кешегә дә тигез карый, тигез ярата, тигез бирә. Без дә аңа карыйк, аны яратыйк, биргәнен алыйк.